Мәчетне салганда үз өлешләрен кертеп, хәзердә булышып торучы иганәчеләр оешмалары бар. Шамил Әхмәлетдинов ишек алдына керүгә тирә-якка хуҗаларча күз ташлый. Кая нинди төзекләндерү кирәклеген шунда ук күреп ала. Имам Әнфис ага да аннан ярдәм сорарга кыенсынып тормый. Уртак тел табалар. Субханалла, менә уже 4 ел мәчет ачылган уже. Постоянно менә Әнфис абый безнең аңа сәламәтлек кирәк үк дип, аның сораган просьбаларына постоянно помогать. Мул яңгырлардан соң үсеп киткән үләнне дә чабып алырга кирәк. Ират кулы сорый торган эшләрне барлаган арада капкадан хатын-кызлар килеп керә. Алар да улуг бәйрәмгә әзерлек мәшәкатьләреннән читтә калмыйлар. Ачылганнан алып, бистә мөселманнары һәр елны мәчеттә корбан ашыда уздыра. Уңайлыклар һәм мөмкинлекләр бар. Биредә 300ләп татар кешесе яши. Әнфис ага Салихов гаиләсе белән 79 елны бирегә күченеп килә. Өлкән яшьтә булуына карамастан, мәчет салдыруда әйдәп йөри. Мөселманнар җомга намазларына җыела, никах укытырга, балага исем куштырырга килүчеләр бар. Коронавирус вакытында гына бушап торган. Җатим тотмадык инде. Үзебез кирип йөрдек. Икебез инде без, икебез килеп укый торган инде. Алай узак түгел, шул икебез кирип, ачып укып. Бер 4 рәкъәгәләрне үткәреп укып кайтып китәләр икән. Октябрьдән апрельгә кадәр мәчеттә дин сабаклары укытылып килә. Иратлар да, хатын-кызлар да йөри. Быел гына иртәрәк тәмамларга туры килгән. Рим хәзрәт Коръән Кәримне укырга өйрәтте бездә. Хәрефләрне башта өйрәндек, аннан Коръән Кәрим укырга өйрәндек. Укуы дөрес авыр. Бик әйбәт тәшикмай, шума чыкмай. Тырышабыз. Удмуртия мәчетләре үз чикләүдән соң 11 июньнән ачылып эшли башлады. Гаит намазлары шәһәр мәчетләрендә ишек алдында укылачак. Авыл имамнары үзләре хәл итә. Кеше күп булмаган очракта тиешле ара калдырып, иштәдә укырга мөмкин. Мәчет артында корбан китерү урыны да көйләнгән. Бистә халкына шулай уңай. Малны бирегә алып килеп, тәртибен белүче кешегә тапшыра. Корбан итенең бер өлешен мәчеткә бирәләр. Гаит көнне үк табын корыла. Ишек алды киң. Саклык чараларын саклар мөмкинлекләр бар. Корбан ашын быел да уздырырга исәпләре. Мәчет белән яшьтәш алмагачларының да беренче җимешләре өлгереп килә. Илләр, еллар имин булсын. Дини йолалар тәртибен яшьләр сеңдерсен. Балалар өйрәнеп үссен дигән Фисага. Удмуртиядән Нәзир Нагманов, Фәнзилә Зиядинова, Татарлар.